Бүген гаилә кору механизмы эшләнмәгән. Менә гаилә кору бүген гаилә буенча бернинди тәҗрибәсе булмаган яшьләр кулына тапшырылган. Шулай бит инде. Менә бөтен бәланең башы шушында, аерылуныкы да шушында. Ниндидер теге виртуальный ярату дигән әйбер бар диеп теге менә шул яр, ә ярату нәрсә соң инде? Я, менә эгоизм нәрсә? Эгоизм үзеңне ярату, шулай бит? Ярату ул үзеңнән артык икенче кешене ярату булырга тиеш бит, шулай бит? Үзең турында оныту булырга тиеш. Ә безнең теге гаилә кора ике эгоист. Мин сорау бирәм, менә ни өчен син шушы кызны сайладың? Мин аның белән бәхетле булыр күк дия. Ни өчен син шушы егетне сайладың? Мин аның белән бәхетле булыр күк дия. Өйләнәләр, теге виртуаль бәхет нәрсә? Юк. Берсе-берсе гаепли башлый, менә аерылу китә. Ә бит инде ул чын ярату булса, ул әйтергә тиеш бит инде, менә аны мин яратам, мин генә бәхет итәр күк дия. Шулай бит инде. Ә менә ир дә, хатын да бер-берсенә уңайлык тудырыр өчен бөтен көчен куйса, ул йорттан бәхет кошы беркайчан да чыгып китмәс, ди. Ә безнең иртән торабыз да, теге хатын миңа нинди удобстволар тудырырга тиеш микән дип ир баш вата, шулай бит инде. Хатын уяна да, ирен ничегрәк итеп припахать итсәм әйбәт булыр микән, миңа нинди, теге бер-беребезгә уңайлык тудыру турында түгел, ул миңа нинди уңайлык тудырыр турында. Менә Аллаһ Тәгаләне яратмаган, күңелендә иман, Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт булмаган кешедә бүтән кешегә мәхәббәт була алмый, ул эгоист була. Менә без динсез, духовностьсыз эгоистлар тәрбияләдек. Эгоист бит ул үзен генә кайгыртучы. Аңа менә бүген, конечно, бала ни хокукы дип әйтәбез, әмма без балага әти-әни шуны эшләргә тиеш, хөкүмәт шуны эшләргә тиеш, тагы эгоистларны тәрбиялибез. Ә бала үзе нәрсә эшләргә тиеш? Менә беркайчан ул мәсьәлә күтәрелми. Баланың бит Аллаһ Тәгалә каршында хокук вазифалары бар, әти-әнисе каршында вазифалары бар, әби-бабасы, күршеләр хакы дигән әйбер бар бит инде. Ә бит балага түке аның хакы турында гына аңлатыла. Бала миңа ул моны эшләргә тиеш, моны эшләргә тиеш, җитмәсә бөтен хәзер ниләр, балага кычкырырга ярамый, сугарга ярамый. Минем чыгып тор ди дә, бер сүз гына әйтеп аладыр инде. Ул бүген әллә нәрсәләр дип аны гаеплиләр инде. Ул ничек инде безне дә әйбәт кенә итеп үстерделәр инде, без дә шулай итеп Әмма бит бүген ниндидер чыбыкка үрелсәң, каешка үрелсәң, шунда ук хәтта укытучылар өстеннән дә Әйе, менә шуңа укытучыга китә, баланы кыерсыталар дигән. Бала үзе дә хәтта гариза яза ала. Укытучы укытучы баланы сүгә алмый икән бүген, әти-әни балага кычкыру, бала хокукын бозу була икән. Теге ул бит инде дөрес түгел. Без менә тагы эгоист тәрбиялибез. Аңа беркем бер сүз әйтергә ярамый. Ул кисәтүне дә гел барып жалобасы итәргә ул мөмкин. Мине укытучы кисәтү ясый аңа. Аннан бөтен әти-әнисе жүгерә. Бу бит инде нормальный әйбер түгел. Менә шулай итеп эгоистлар тәрбиялибез дә. Ул өйләнгәч, тормыш коргач, ул инде үзен ярата торган кеше. Гел мин дип кенә үсте, ничек итеп инде ул иргә хезмәт итә алсын, ничек итеп хатынга хезмәт итә алсын, гаилә таркала. Һәм балага да мәхәббәте җитми аның. Күп гаиләдә теге бала аның теге вакытын ала торган, карьерасына комачаулый торган, ял итәргә комачаулый торган бер объект шикелле кала инде. Һәм теге бала күзен ачып утыра башлагач, аны телевизор каршына утыртып куябыз бит инде. Анда бүген теге без үскәндәге мультфильмнар юк бит инде. Анда кайсы кылыч тотып йөгерә, кайсы кычкыра, кайсы акыра. Ничек агрессив булмасын инде, аның күзе ачылганнан ул сөйләшә белми, ул инде а дие бер нәрсә тотып йөгерә, ул ниндзя булдым, нәрсә диеп теге. Ничек агрессив булмасын инде.